Әйтерсең лә, төнлә нидер булып, бөтен нәрсә кинәт үзгәргән. Кояш кебек балкый һәр бер кеше, нур сибелә һәммә күзләрдән. Шатлык белән тулган бөтен дөнья, кайгы хәсрәт гүя юк сыман, шәфәк дөрли күңел офыгында, йөрәгемдә янган ут сыман. Сөттәй аппак болыт ага ургып, әйтерсең лә, томан йыртылган. Төш вакыты, серле илаһи моң, кайтып барам иман йортыннан. Йөзеп барам галәм диңгезендә, маяк булып яна ярым ай. Күз тимәсен берү, ай күк балкып, каршы алган сөйгән ярыма.